Чыгарылышыбызны мәдәни тормыш сәхифәсе белән дәвам итәбез. Сезне бу атнада узачак чаралар афишасы белән таныштырабыз. Хәерле иртә, эфирдә мәдәни тормыш сәхифәсе сезнең белән мин Динә Нәҗметдинова. 13 июньнән башлап хәрәкәттә бәрәкәт проекты башланып китә. Быел җәй азагына кадәр халкыбызның кичке уеннары һәм биюләренә багышланган 12 дәрес уздырылуы көтелә. Һәр атнаның пәнҗешәмбе көннәрендә Кабан күле яр буена җырлы биюле уеннарда катнашырга яки тамаша кылырга теләүчеләрне Кабан күле яр буена көтеп калабыз. Дәресләр кичке 6-да башлана. 16 июнь көнне Тинчурин театрында «Кияу урлау» спектакле уйнала. Кайчандыр ике дус Озват белән Садрый туганлашырга уйлыйлар. Әгәр дә беребездә кыз, икенче бездә малай туса, өйләндерәбез дип ант әйтешәләр. Ләкин икесенең дә малай туа. Шулай итеп ант онытыла. Әмма үләренә 3 көн кала, Озват бабай күптәнге антны исенә төшерә. Дәвамын спектакльне карап белерсез. Шимбә көнне Габдулла Кариев театрында «Ак чәчәкләр» кебек спектакле уйнала. Сүз кечкенәдән үк табиб булырга хыялланган Осия исемле кыз турында бара. Күпчелек шәһәр һәм район театрлары быелгы сезонны тәмамлады. Ә хәзер музейлар турында тулырак. Габдулла Тукай музее исә ел дәвамында эшләвен дәвам итә. 1986 елда ишекләрен ачкан музей Казанның иске татар бистәсендәге иң матур биналарының берсендә урнашкан. Экспозиция Тукайның тормыш юлын һәм иҗатын чагылдыра. 20 гасырның күренекле татар рәссамы Әмир Мәҗитов исемендәге музейда сәнгать сөючеләрне үзенә чакырып кала. Биредә Татарстан, Ярославль һәм Кырым пейзажлары, портретлар, натюрмортлар тәкъдим ителгән. Бу атнага мәдәният дөньясына кагылышлы яңалыклар менә шундый иде. Мин Динә Нәҗметдинова сезнең белән киләсе атнага кадәр сау булашам.